Исәнмісі сеферда яңалыклар шығарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олға тоба койбір темалар турында. Пылау, сыйлы үстел, самовардан шәй. 39-шы комплекста яшаучылар түзүчеләргә рәхмәт белдерделәр һәм төшке аш әзерләделәр. Мөселманнарның Курбан бәйрәме тәмамланды. Бәйрәм чарасы шәһәрдә ничек узды? Пылау, сыйлы үстел, самовардан шәй һәм концерт программасы. 39-шы комплекста яшаучылар түзүчеләргә рәхмәт белдерделәр һәм аларга төшке аш әзерләделәр. Чарада шулай ук башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов һәм Үзәк район башлыгы Эдуард Фаттахов та булды. Теманы Лилия Гатина дәвам итәчәк. Мәдинә Мөхәммәтҗанова 39-шы комплекста 35 елдан артык яши. Бу вакыт эчендә ише алды бер тапкыр да яңартылмаган дишалыла. Әмма быел проблемалар хәл ителә. Аларның ише алды безнең ише алды республика программасына эләккән. Жеу йөри торган юллар киңәйтелде, баскычлар яңартылды, баганалар куелды, яңа якты булачак, яңа урындыклар куелачак. Менә инвалидлар өчен менә шундый специаль кешеләр өчен дә төшү юллары ясалды, коляскалар белән. Яңа балалар мәйданчыкларына яңа элементлар булачак бүтән земля. Бүтән яшәүчеләр дә бик шат. Әлеге монда эшләр тәмамланмаган, әмма халык хәзер үк төзүчеләргә рәхмәт белдергә карар иткән һәм алар өчен бәйрәм төшке аш оештырган, пылау һәм татлы сыйлар әзерләгән. Бәйрәмне үз иҗат номерлары белән 83-нче балалар бакчасы балалары бизәде. 2024 елда Үзәк район территориясында Татарстан рәисенең безнең ишек алды программасы 13-нче, 16-нчы, 39-нчы һәм 59-нчы микрорайоннарда гамәлгә ашырыла. Барлыгы 32 ишек алды территориясе төзекләндереләчәк. Где-то только еще бордюрный камень выставляется, где-то еще только разбирается бордюрный камень, где-то вы сегодня вот видите уже заливается бетон, где-то уже положен асфальт, где-то уже детские площадки начинают устанавливать, то есть везде параллельно во всех дворах идет работа. Я думаю, что в сроки мы успеваем, мы идем в графике. Төзүчеләрне башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов сәламләде һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Вам большое спасибо за вашу работу, за то, что вы ее делаете качественно. Это самое главное, чтобы деньги, которые выделяются райисам нашей республики, были направлены на тот результат, который ждут люди, ждут от нас население, и чтобы работа была проведена на самом высшем уровне и был хороший результат. Эшчеләр чараны оештыручыларга игелекле сүзләре һәм сыйлары өчен рәхмәт белдерделәр. Шулай ук балаларга үзләренең махсус техникаларын да күрсәттеләр. Жительләр белән бик әйбәт общениедә, старший по домаларда вовремя машиналарны алдырталар кешеләрдән. Монда өстәл өчен рәхмәт. Бик әйбәт күңелле бәйрәм ясадылар безнең өчен. Разнообразили нашу жизнь. 2024 елда Шолда республика программасы буенча барлыгы 71 ишек алды яңартылачак. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мөселманнар өчен әһәмиятле бәйрәмнәрнең берсе Курбан бәйрәме тәмамланды. Исегезгә төшерәбез, ул 3 көн дәвам итте. Дин тотучылар мәчетләргә бергә намаз укырга йөрделәр, шулай ук Курбан чалу юласын да үтәделәр. Махсус җиһазландырылган мәйданчык Сидоровкада урнашкан. Анда безнең төшерү төркеме дә булды. Фәнзия Миңнәхмәтова Актаныш районыннан килгән Курбан бәйрәменә 70 сарык һәм тәкә алып килгән. Ханым әйтүенчә, терлекләр үрчетү белән ул 10 ел шөгыльләнә. Аларны карамыйча алмый, иртән торып чыгасың, лапаска ашатасың инде, остан аласың. Хәзер яланга чыгарып көтәбез. Шолга Курбан бәйрәменә Актаныш, Сарман, Зәй, Алабуга, Тукай районнарыннан 1200 артык баш сарык китерелгән. Хайванның уртача авырлыгы 30-50 килограмм, төре авырлыгының килограммы өчен 400 сум түләргә кирәк булган. Безнең 200 ләп сарык белән тәкәләр килде, яртысы тәкә, яртысы сарык. Алар безнең инде җәй буе көтүдә йөриләр. Саф һавада, яшел чирәмдә. Сатып алучылар да үз фикерләре белән уртаклаштылар. Без елсыдан чалдырмыйбыз, конечно. Быел безнең биянаебыз үлеп киткән иде. Шуның исеменнән дип чалдырга җыендык инде. Сарыкны иптәшем сыйлады ул. Мин быел Курбан чалам оныгыма, Руслан улы Артурга. Әле ул яшь бала гына әле. Тазалык, шатлык белән үссен.
сүйіндіріп, аналас әнисе белән әтисенә бәхетле бала булып үссен. Құрбанны инде иншаллах үшкә бүлеп, ятимнәргә бершәсен инде туганнарга, дусларга биреп, бершәсен инде үзебезгә калдырдык, авыз итеп, иншаллах шу корбаннарыбыз кабуллардан булсын инде. Корбан шолы махсус җиһазландырылган мәйданчыкта уза, хайваннарны шалырга исә махсус уку үткән, намаз укыган кешеләр генә җәлеп ителә. Шалуның үзенең шартлары бар, үзенең таләпләре бар. Шуның өчен инде безнең шалучылар, алар барсы да мөкмин мөселман кардәшләребез. Шулай ук инде исемнәрне әйтеп, кемнән шалына исемнәрне әйтеп, дугаларны укып, дугаларны кылып, башкарыла торган гамәл бу. Комсомол район администрациясе хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, 19 июньдә территорияне җыештыру башланды. Майданчык үзедә тулысынча юылачак һәм дезинфекция үткәреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәр Сабан туйының иң мавыктыргыч вакыйгаларының берсе күңел радиосы оештырган зур концерт булды. Елдан-ел сәхнәдә татар эстрадасының иң якты йолдызлары чыгыш ясый. Мәйданның төп сәхнәсендә сәгать ярым дәвамында тонылган артистлар шауларның күңелләрен күрде. Күңел радиосының концерты Шалыда тулы мәйдан җыйды. Бәйрәмнең иң якты мизгелләре безнең репортажда. Бүген күңел радиосы бүтән республика территориясендә тапшырулар алып бара, онлайн трансляцияләрне дөньяның теләсә кайсы почмагыннан карарга һәм тыңларга мөмкин. Быел башка еллардан аермалы буларак, күңел 2 концерт тәкъдим итте, бер көндә 2 концерт. Минемчә бик уңышлы килеп чыкты. Һәм инде әлбәттә менә бу елгы программаның үзенчәлеге шунда, без инде тамашачыларыбыз, безнең радио тыңлаучыларыбыз соравы буенча күбрәк яшь, дәртле җырчыларны шушы кичке концертыбызга чакырды. Бәйрәм кичендә Эльмира Нагыймова, Рафис Калимуллин, Әлфина Азгамова, Ойфара Давляна, Лилия Хайруллина, Ринат Рахматуллин, Олина Давыдова катнашты. Һәрвакыт бергә дус яши, тату булып бергә гомер тиргәсен. Зур рәхмәт сезгә. Мин бүген үземнең иң дискотекалы шундый иң драйвлы җырларымны башкарачакмын. Иншалла, һәрвакыттагыча энергетический, мощный яшьләрчә дип әйтәсе килә. Барлык мөхтәрәм кардәшләрне котлыйм, матур бәйрәм белән. Концертның хедлайнеры Татарстанның халык артисты Россиянең ат казанган артисты Салават Фатхаддинов булды. Шаллар дигән бер диагноз бар. Бу улдырып кышында бетмей. Сезне котлыйм һәм үземә теләгән бүтән матур теләкләрне телим. Сез сау булыгыз. Ел сайын күрешик, язда, көздә, кышта күрешик. Сез сау булыгыз. Концерт программасы бәйрәм салюты белән тәмамланды. Яр Шалыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе эшен дәвам итә. Биредә барлык сезоннар өчен ир-атлар һәм хатын-кызларга берничә 100 пар аяк киемнәре тәкъдим ителә. Моннан тыш төрек текстиле дә бар. Күргәзмә Үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан, элекеге балалар дөньясы бинасында. Белоруссиядан килгән сыйфатлы уңайлы аяк киемнәрне һәркем бәяли ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлау мөмкинлеге шулай арзан бәяләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киемен табарга була. Вообще белорусская обувь нравится многим. Мы почему и пришли, вот искали, где еще есть белорусская обувь. Почему-то не нам, ну, может быть, люди не знают еще, не нашли. Вот пока вот единственный магазин, вот мы вернулись опять сюда и все-таки купили здесь. Күргәзмәдә шулай ук төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Монда сыйфат һәм уңайлыкны бәялүчеләрне сөендерә торган төрле үй уңайлыкларын сатып алырга мөмкин. Юрганнар һәм мендәрләр, кровать комплектлары һәм плетлар йомшаклык һәм уңайлылык белән аерылып тора. Вчера по совету продавца приобрел себе подушку. Сказали, что она снимает стресс и дает возможность хорошо выспаться. Думал, что шутят. Но действительно, проснулся полный энергии и сил. Решил приобрести себе еще 4 подушки. Себе, маме и любимой теще. Подушки очень отличные, всем советую. Такие комплекты подходят для тех, кто ценит качественный и здоровый сон, ведь от него зависит запас бодрости и сил здоровья нервной системы. Одеяло из комплекта имеет уникальный дизайн стежки. Оно может использоваться как легкое летнее одеяло или как демисезонное благодаря своему дышащему наполнителю. Такие комплекты очень легко стираются вместе с одеялом, избавят вас от процедуры упаковки одеяла в пододеяльник. Белоруссия аяк киемнәрен һәм текстильне Мусаҗил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча алырга була.
Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 июня. ТЦ «Грин», первый этаж. Остановка «Глобус».